Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Районның ихтисади потенциалы белән танышу. Республиканың төрле шәһәрләреннән хатын-кыз эшмәкәрләре очрашты. Может быть, будут какие-то новые проекты. Автоледи 2024. Азнакай хатын-кызлары машина йөртүдә ярыша. Үзләренең алган белемнәрен һәм инде йөргән практикаларын кулланып, бүгенге көндә инде алар безнең хәзер экзамен бирәләр. Кеше сабан туй, сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен махсус оештырылган бәйрәм кунакларын сөендерде. Обсудить наши проблемы общие, для того, чтобы найти решение этих проблем. Чыгарылышны фаҗигали хәбәрләрдән башлыйбыз. Бүген иртәнге 4:30-да Казан-Орынбур юлында 1982 елгы Kia Rio автомобиле йөртүчесе Орынбур ягыннан Казан шәһәр юнәлешендә хәрәкәт иткәндә, беренче мәгълүматлар буенча узып китү тыелган юл билгесе гамәлдә булган зонада хәрәкәт итү өчен куркынычсыз тизлекне сайламыйча каршы як полосага чыган. 1984 елгы шофер җитәкчелегендәге йөк автомобиле белән бәрелеше. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә Kia Rio автомобиле йөртүчесе һәм аның 1982 һәм 2001 елгы пассажирлары алган җәрәхәтләрдән вакыйга урынында вафат була. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Башка темаларга. Татарстанның эшлекле хатын-кызлары Татарстан төбәк иҗтимагый оешмасы вәкилләре Әлмәт шәһәрендә булып китте. Алар Россия студентларын галим тикшеренүчеләрен җәлеп итүнең яңа заманча ноктасына әверелгән Югары нефть мәктәбе кампусы инфраструктурасы белән танышты. Һәм кампус Татнефть компаниясенең Татарстан көньяк-көнчыгышында белем бирү вертикален формалаштыру, шәхес тәрбияләүгә, белем бирүгә һәм үстерүгә яңа караш юнәлешендәге адымы белән җентекләп таныша алды. Республикабызның эшлекле хатын-кызлары өчен Әлмәт мөхтәсибәте территориясе буенча да экскурсия оештырылды. Калабыз кунаклары Интех лес питомнигына барып, үсемлек питомлыгы, умартачылык һәм Әлмәт алмасы табигый сок җитештерү эшчәнлеге белән таныштылар. Тельман урамында урнашкан иҗади процесслар фабрикасы яшьләр үзәге эшчәнлеге белән дә танышты. Иҗади күп функцияле яшьләр киңлеге иҗади процесслар фабрикасы яшьләр үсеше өчен төрле мөмкинлекләр тәкъдим итә. Фабриканың максаты сәләтле яшьләргә ярдәм итү һәм аларны үстерү, аралашу һәм иҗат өчен урын булдыру. Сегодня каждый участник представит свои проекты, будет возможность обменяться опытом, получить обратную связь. Яңа проектлар, мөмкинлекләр һәм танышулар. Очрашуның максаты әнә шуннан гыйбарәт. Үз эшеңне булдыру һәм алып бару җиңел түгел, әмма фикердәшләр ярдәме белән эшлекле хатын-кызлар бер-берсенең тәҗрибәсен үзләштерергә әзер, ди катнашучылар. Делегация составында республиканың 20 бизнес ханымнары. Алар районның икътисади торышы белән танышырга дип килгән. Бизнес-клуб деловых женщин Татарстана. Татарстанның эшлекле хатын-кызлары бизнес-клубы инде 12 ел эшли. Бу үз-үзен һәм үз бизнесын үстерүгә омтылучы, бер урында тормый торган һәрвакыт ниндидер яңа проектлар тудыручы якты хатын-кызлар эшмәкәр җәмгыяте. Новые проекты. Я планирую познакомиться с новыми интересными. Мин яңа кызыклы кешеләр белән танышырга уйлыйм әлбәттә. Бизнес ягыннан ниндидер партнерлык мөнәсәбәтләре барлыкка килергә мөмкин. Гомумән сезнең матур шәһәрегезне, матур өлкәгезне карау, киләчәктә бәлки ниндидер яңа проектлар булыр. В дальнейшем, может быть, будут какие-то новые проекты. Очрашу хатын-кызлар арасында эшмәкәрлекне үстерүгә юнәлдерелгән. Үз эшендә уңышка ирешкән бу ханымнар белән аралашу шәһәрдәге вәзгыятькә дә уңай йогынты ясый, ди оештыручылар. В целом данное мероприятие способствует улучшению. Гомумән алганда, әлеге чара эшкуарлык потенциалын яхшыртуга ярдәм итә һәм төбәктә инвестицион климатны яхшыртуга йогынты ясый. Әлмәт муниципаль районы урта һәм кече эшмәкәрлек үсеше өлкәсендә кискен торган мәсьәләләрне хәл итү буенча төрле чаралар күрә. Бу кадрлар мәсьәләләре дә билгеле бер җитештерү биналары булмауда. Настоящих предпринимателей это кадровых, отсутствие определенных производственных помещений. Татарстанның эшлекле ханымнары берләшмәсе очрашуларны айга бер тапкыр үткәрә. Андый чараларда катнашучылар өчен бизнеска дәүләт ярдәме чаралары турында киң мәгълүмат бирелә. Яңа файдалы танышулар барлыкка килә. Әлмәттә алар инде икенче тапкыр. Лина Хәсәншин, Ринас Валиев, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе.
Ознакой хатын кызлары Автоледи 2024 бәйгесендә ярышты. Шараны үткәрүнең максаты юл транспорт хәрәкәтләрен киметү, юл йөрү кагыйдәләре турында белемнәрне ныгыту. Бәйгене район җитәкчелеге, Ознакой да саф бүлеге, ЮХИДИ бүлеге берлектә оештырды. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы видео язмада. Мондый чара районда инде 21-нче елын уздырыла. Катнашучылар машина йөртүче гүзәл затлар. Алар арасында Лилия Мусина да бар. Кагыйдәләрне ел сайын кабатлап торырга кирәк дип белдерде 4 бала әнисе. Ролга 7 ел элек кенә утырдым. Бәйгедә мин 2нче тапкыр катнашам. 1нче тапкыр мин былтыр 2нче урынны алган идем. Быел инде 2нче урын булса да бик шат, 1нче урынга гел шат булар идем. Юл кагыйдәләре елда үзгәрәләр, шуңа күрә елда кабатласаң гел әйбәт булыр иде. Штрафларым бердә килгәне юк, кагыйдәләрне бозмыйм. Бәйге 2 турда узды. Беренчесендә катнашучылар теоретик сорауларга җавап бирделәр. Бүген без Дасафта инде менә шушындай матур чара үткәрәбез. Безләрнең алган белемнәрен һәм инде йөргән практикаларын кулланып, бүген көндә инде алар безнең хәзер экзамен бирәләр. Бу инде безнең шушы чара һәр ел сайын үткәрелә. Бу чарада инде безнең курсантлар да катнаша, башка автошколаларның курсантларында катнаша. Ел сайын аларның инде менә шушы юлда йөргән юл йөрү кагыйдәләре һаман да киңәйсен, һаман да аларның күбрәк булсын өчен каралган шушы безнең чарабыз. Икенче өлеш полигонда машина йөртү күнекмәләрен тикшерүгә багышланды. Гомуми нәтиҗәләр буенча Лилия Мусина җиңүгә иреште. 2нче урынны Рәмилә Шәрифуллина яулады. Лаеклы 3нче урын Зөлфия Мөхлисовага бирелде. Һәр катнашучыга дипломнар, истәлек, бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Луч телекомпаниясының бәйгесе исә финалистлары белән таныштыруын дәвам итә. Әлмәтнең алтын тавышы, профессиональ музыкаль белемнәре булмаган, әмма сәхнәгә чыгып тамашачыларны яулау теләге булган һәркем өчен ачык проект. Һәм безнең катнашучыларыбыз тарихлары моны тагын бер тапкыр исбатлый. Лениногорск районының Сарабикл авылы кызы Лейсән Латыпова Әлмәтнең алтын тавышында катнашучы якты һәм күп кырлы хатын-кыз. Ул театральләштерелгән тамашалар һәм бәйрәмнәр режиссеры, педагог, чаралар буенча әйдәп баручы белгеч. Аның тормышы һәрвакыт сәхнә тирәсендә әйләнсә дә, ләкин сәхнә артындагы чыгышлары алай да ешрак. Хәзер 3 бала әнисе җыр-моңны читкә калдырып гаиләсенә багышларга була. Алай да тамашачы алдында чыгыш ясау теләге арта бара. Мин бу проекттан көтәм матур якты истәлек, хатирәләр беренче чиратта. Ниндидер бер яңалык үзем өчен, минем өчен бу гомумән беренче мәртәбә ничектер шулай аерым телевидениегә килеп үземне күрсәтү дигән кебек. Проектка Ярчаллыдан килгән тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Рәсим Хасаншин вокал бәйгесендә 1нче тапкыр катнаша. Инде 3нче дипломын кулында тоткан егет Фәннәр академиясенең ватан тарихы юнәлеше буенча да укуын дәвам итә. Но ты засыпаешь, и ангел тебе слетает, смахнет твои слезы, и во сне смеешься ты. Засыпай, на руках у меня засыпай, засыпай под пение дождя далеко, там, где небо кончается край, ты найдешь потерянный рай.
Аудитория алдында чыгыш ясау укытучы өчен гадәти эш кебек тоелса да, әмма камерага җырлау үзенә күрә дулкынлану хисләрен тудырды ди рәсем. На сегодняшний день у меня, в принципе, опыта как такового нету. Әгәр дә инде мәктәп елларын, андагы кыска вакытлы чыгышларымны санамасак, әлегә кадәр андый сәхнә тәҗрибәм юк иде дисәм дә була. Бу проектта катнашу, яңа танышулар, тәҗрибә туплау, җиңү өчен түгел, үземне яңа өлкәдә сынап карыйсым килде. Испытать себя в чем-то новом. Безнең проект колабызның сәләтле кешеләре өчен башлангыч нокта булыр дип ышанабыз. Финалистларыбызның уңышлары хакында 25 июль көнне 19:40 та узасы Әлмәтнең Алтын тавышы проектының йомгаклау чыгарылышында белә аласыз. Кояшлы чәчәкле җәй айларын кем генә яратмый икән. Елның бу фасылы бакчаларны, ишек алларын ямьләндереп, гөлләр, чәчәкләр үстерергә яратучылар өчен аеруча әһәмиятле. Азнакайда гомер кичерүче Гөлфия Пахунафина шундыйларның берсе. Ул үзе яшәгән күп фатирлы йортның ишек алдын гөл бакчага әверелдергән. Чәчәк яратучылар белән безнең коллегаларыбыз да аралашты. Менә бу матурлыкны күргәч, чәчәкле келәм күз алдына килә. Аны тудыручы шушы 5 катлы йортта яшәүче Гөлфия Пахунафина. Безнең Азнакайда бит чәчкәле дворлар бик күп. Шуларны үткән сайын мин карап йөрим дә, мин әйтәм, туктале, мин дә үзебезнең ишек төбенә кайтып чәчкәләр утыртыйм әле дигән ой башыма килде. Шуннан иң беренче итеп мин пион чәчкәләр утырттым. Аларның кырыйларына инде мин мотор иттереп яңадан лилияләр төрттем. Аннан соң хризантема утырттым инде. Әкренләп бәләкәй генә итеп үрчеттем. Менә шушылай bir кырыена берсен утырта торгачтан бәләкәй генә чәчкә пишмак барлыкка килде. Ялгышып бер генә чүптә таба алмыйсың бу түтәлдә, чөнки иртәдән алып караңгы иңгәнчегә кадәр игътибар үзәгендә. Үзе үк утырта, чүбен утый, өеннән ташып суында сибә, чын күңелен биреп эшли Гөлфия апа. Мин алар белән партизан чыккачтан сөйләшәп, алар миңа караган кебек тоелалар. Сыйпап китәм мин аларны. Икенче көнне чыкканда алар мине тыңлаган шикелле мотор итеп әкрен генә үсеп киләләр. Мондый матурлык йортның алдында гына түгел әле, арткы ягында да бар. Матур җирдә яшәүе дә рәхәт ди Гөлфия апа. Бу ишек алдында ул инде 32нче җәен каршы алган. Күрше тирәләр белән бер гаилә булып аралашалар. Чыгып отырабыз, бу ягына инде матур итеп Гали белән бергә утырткан, һәм многолетние только үсәләр. Ну, кеше туктап карап тора инде, күзгә ям бирә. Әби-шәбиләр чыгып отырабыз монда. Сокланабыз инде менә шу чәчкәләргә карап. Бик матур итеп, бик тату итеп яшибез. Биредә яшәгән һәр кеше ике генә чәчәк утыртса да, ишек алдыбыз гөл бакчага әверелер иде диләр апалар. Кайбер паемсызрак кешеләр менә тәмәке төпчекләр ташлалар, тәмәке коробкалары ташлалар. Алай булмасын иде. Матурлыкны күрә белсеннәр иде. Кешенең эшләгәнен хөрмәт итә белсеннәр иде. Ул бит матур җирдә яшәү һәр кемгә дә рәхәт. Гөлфия апа иҗат иткән яшел бакча менә шулай әкренләп киңәя бара. Матурлыкны тудыру бер нәрсә, аны саклый белү кирәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәттә мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен традицион кеше Сабантуй бәйрәме узды. Катнашучыларның сәламәтлеге ягыннан төрле кыенлыклар кичерүчеләр бар. Алар ишетмәскә, начар күрергә яки сөйли алмаска мөмкин. Әмма тормышка үз мөнәсәбәтләрен көнләшүчән энтузиазм белән, алар өчен мөмкин булган барлык чараларда катнашулары белән белдерәләр. Шәһәр паркында Сабантуй хөрмәтенә спорт мәйданчыгы эшләде. Биредә ГТО нормативларын үтәргә, халык күңел ачуларында катнашырга, шахмат уйнарга мөмкин иде. Шулай ук кул эшләре белән шөгыльләнергә теләүчеләр өчен арт-зона оештырылган. Мастер-классларда да катнашырга теләүчеләр бихисап иде. Этот праздник очень важен и для нас,
Бу бәйрәм безнең өчен дә, тәрбияләнүчеләребез өчен дә мөһим. Бу безнең халкыбыз белән очрашу, яңалыклар белән уртаклашу өчен тагын бер сәбәп. Бу проблемаларны чишү өчен безнең уңышларыбыз һәм булган кыенлыклар турында сөйләшү. Встретиться всем большим нашим сообществом для того, чтобы поделиться новостями, обсудить наши успехи, обсудить наши проблемы общие, для того, чтобы найти решение этих проблем. Традицион чара инде 15 елдан артык үткәрелә һәм һәр вакыт шат күңелле кунакларын җыя. Лингвист, тәрҗемәче, шагыйрә, язучы Лилия Захретдинова балачактан ук инвалид коляскадан. Сабантуйда елда катнашып, коляска ярышларында, шахмат уенында үзен сынап карый. Әмма быел концерт карап, иптәшләре белән очрашырга килгән ул. Я считаю, это позитивный праздник, импульс для... Минемчә, бу бик яхшы бәйрәм. Кешеләр өчен күбрәк аралашу, җәмгыятьтә булу һәм үз сәләтләрен ачу өчен үтәргеч. Могли раскрыть какие-то свои таланты. Кеше Сабантуйны оештыруга төрле хезмәтләр һәм предприятиеләр кушыла. 16 елдан артык хәйрия эшләрендә кайнап янучы Марина Власова 10 елдан артык җиңүчеләргә бүләкләр белән ярдәм итә. Я восхищаюсь этими людьми, которые участвуют. Мин чарада катнашучыларга сокланам, чөнки спорт, хәрәкәт, тормыш, бу кешеләрне чикләре булмавы бик яхшы. Алар шулай ук тулы тормыш белән яши беләләр. Нет никаких ограничений, они также живут полноценной жизнью. Чараның алыштыргысыз мәйданчыгы булган шәһәр паркы сәхнәсендә бу көнне иң активларын да билгеләп үттеләр. Рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырдылар. Әлегә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.